Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Halkımız kayda gına yaşasa da tuğan tilimizni, gırıf gadetlerimizni saklap kalı için şaktı işler başkara. Alar bilen biz sizinle tanıştırıp barabız. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız bugünkü çıkarılışta. Alar bir-birsin Tver'de tapkanlar. Bir-birimizni başlarımızdan sıkpap, 35 yıldır da elhamdülillah, imi de sik por sağınam. Мәскәүдә татарча мультфильм. Безнең төп тел анда рус телендә бара һәм 1-2 сүз татар телендә. Димәк, бала караган вакытта 2 сүзне татар телендә ишетеп, ул аны истә калдыра. Әбиемнәр президент гранты тоткан. У них улучшается настроение, они вот с радостью после первого занятия, они на каждое занятие приходят с радостью. Яңа елга махсус торт. Торт у нас готов. С наступающим Новым годом! Иң кызыклы бәйрәм атнасы ТНВ-да. Тамашачылар яңа ел төрендә, яңа ел көннәрендә ТНВ Планета һәм ТНВ каналлары белән бергә булсыннар. Татарлар тапшыруы дөнья гизә. Кая гына барсак та милләттәшләребезнең үзара аралашып, татар булулары белән горурланып яшәвен күреп, сөенеп кайтабыз. Тверга сәяхәтебез дә шундый шатлыклы очрашуларга бай булды. Бирдә дә милләттәшләребез телне, динне кадерләп яши. Милләтеңне хөрмәтләүдә, үз тамырларыңны онытмауда исә гаиләнең өлеше зур. Твер шәһәрендә әнә шундый чын татар гаиләсе гомер итә. Аларның тарихы Шамил һәм Зәйнәп Шакаевлардан башлана. Ә бит алар бер-берсен белмичә дә өйләнешкән. Хәзер инде оныклар үсеп килә. Твер шәһәрендәге татар гаиләсендә кунакта Эльвира Хөснетдинова булып кайтты. Biz barmak yasıyız, mantılar pişireriz, tavuklar pişireriz, peremeçeler pişireriz biz. Dış kuşmaklar da pişireriz. Elhamdülillah kalbimizden niyeskekiler şularını yasıyız. Твердә әнә шулай милли ризыклар пешереп, ана телебездә рәхәтләнеп сөйләшеп яшәгән гаиләдә кунактабыз. Зәйнәп Шакаева тумышы белән Ульяновск өлкәсенең зур Ширекле авылыннан. Бирегә 1970 елда әтисе белән ашлык тапшырырга килгән була. Шул вакытта аны кайнатасы күреп ала. Тиздән кулын сорарга киләләр. 18 яшендә бер белмәгән егет Шамил Шакаевка кияүгә чыга ул. Конечно, первые елларны авыр иде. Инде дин якынлар иде. Укилар иде, намаз укилар иде, азан этелер иде, мәҗлесләр уздыралар иде. Мин, конечно, Ирактан килгәнгә бер мәл иләшәлмәдем. Сагына идем, сүр авылыңны сагынасы инде. А потом тора-бара 2 елдан соң малаебыз туды. Малыем тугачында алар бик шатландылар, аны көттеләр. Каняны мәлдә роддомга килде дә, әткәннәрдән аргамалай дие, даже сумкасында оныткан чабак киткән бабасына хәбәр итәргә. Соңра кызлары туа, Шамил Шакаев белән 35 ел бәхетле яшәгәннәр. Авырын да бергә, җиңелен дә бергә күтәрдек. Конечно, Канянам белән Канятам да тырыштылар безне ничек күчтерергә бергә, ачулатмаска, нитмәскә шулай. Бер-беребезне башларыбыздан сыйпап, 35 елдыр да, элхамдулилlah, ими до сих пор сагынам без. Авыр булды, конечно, мин 50 яшымда калдым, мин сагынмаган көнем юк. 50 яшьтә. 50 яшьтә калдым. Анарга 58 иде. Ясин вәл Кур'анил хаким. Зәйнәп ханым кайда гына хезмәт куймаган. Соңгы эше вагон төсү заводының агач эшкәртү цехында. Балалар белән кайнатасы һәм кайнанасы нык ярдәм иткән. Хәзер исә килене белән бер түбә астында дус тату яшиләр. Картлар белән күп җиңелрәк торырга. Вот үзегез генә уйлагыз. 3 угым, элхамдулиллаһ шөкер. Ал әнисе дә эштә, әтиләре дә эштә. Мин көн буе да. Безнең өйдә каяна килен сүзе юк, бар әни, кызым дигән сүз. Без бик дус торабыз, 22-23 ел инде торабыз. Зәйнәп ханымның улы хатынын әнисенең туган авылында эзләп таба. Харис Шакаев 2 ел элек Твердә ел инженеры исеменә лаек булган. Без килгәндә дә эш сәфәрендә иде. Алло. Харис, сәлам. Бездә кунаклар бүген. Татарлар тапшыруына. Бүтән дөнья татарларга сәлам. Зәйнәп Шакаеваның кызы Рәйсә исә төньякта яшәүче милләттәшебезгә кияүгә чыга. Тик гаиләсе белән Твергә кайталар. Ул вакытта улы, килене, кызы, кияүе һәм оныклар бер фатирда 8 кеше яшиләр. Ey əbiyim, əbikəyim, qoyuş gibi günlük, sələmətlik bilsin, xoda azım olsun gömərək. Зәйнәп Шакаева инең яме. Оныкларын бисмилла әйтеп уята, дуга укып йоклата ул. Мин балаларны бит тор балам, куяным тор, торырга кирәк. Үзегезгә шкулга менигәм, уятам, башларына сыйпым.
Алар миңа бик кадерлеләр. Оныкларыма мин бик риза. Бик риза. Әби диеп әйтәләр, сагыналар, килеп кочаклыйлар. Шакаевлар гаиләсе Тверь шәһәре татарлары белән аралашып яшиләр. 30-40 кеше җыеп мәҗлесләр уздыралар икән. Планнарыбыз качан тудылар, без все время сөйләдек татарча. Безнеке збабызда качанда юк иде сүз мама. Әникай, әтикай, әбикай, бабакай, безнеке юк иде мама, папа, только вот татарча сөйләделәр. Даже садикка барганда алар бардылар и воспитатели миңа замечание ясыйдылар. Безгә билем без кемнәр булар. Бу инде мин аңгарта идем. Мин мама буламын, әникай. Анан инде алар да инде иләштеләр. Ана теле үз телең ул должен белергә яшьтән үк. Анарга качан ике тотында сүләргә, ул әйтәйдиләр, сорыйдылар. Где твои глаза? Ул берсен күрсәтә глаз, где твой глазик? Күрсәтә иде. Күзең кая? Икенче күзен күрсәтә иде. То есть ул кичерә вакыттан ук татарча, урысча сүзләрне biz белә барды. 4 ел элек Шакаевлар гаиләсе Казанга да кайтып килә. Ул сәяхәт әле дә хәтерләрендә. 5-6 мәчеткә кердек. Барышманда быстайлар белән, неләр белән күрештек анда. Сөйләштек, намазларны укып чыктык, әлхәмдүлилләһ, шөкер. Хәзер оныгы Мәдинә югары белемне Казанда алырга тели икән. Ә Зәйнәп ханым үзе Булгарны күрү хыялы белән яна. Илгир Хөснетдинова, татарлар, Тверь. Мәгънәле дә, кызыклы да. Мәскәүдә татар телен укытуның яңа форматын тәкъдим иттеләр. Балалар өчен мультипликацион роликлар сериясе. Төп герой Ак бүре. Илнең барлык балаларына бүләк. Мәскәү татар мультфильм берләшмәсе татар мөхтәриятының уртак проекты. Хәйрәчләр ярдәме белән беренче тапкыр федераль башкаланың татар мәдәни үзәгендә күрсәтелде. Укыту мультиклары үсеп килүче буынга исәпләнгән һәм теләгән һәр кешегә карау өчен ачык булачак. Күңелле һәм акыллы Ак бүре. Гомумән әлеге проект турында безнең репортажда. Готовы? 1, 2, 3. Яңа ел алдыннан Мәскәү сюрпризларга аеруча бай. Бу көннәр татар телен өйрәнергә теләүче балалар өчен бигрәк тә сөенечле булды. Кызыклы, күңелле, ә иң мөһиме белем бирә торган. Ак бүре дигән яңа проектның шигары шундый. Бу яңалыкка омтылучы шаян бүре баласы турында хикәя. Аннан калышырга ярамый. Мәскәүнең татар мәдәни үзәгендә бу көннәрдә шук Ак бүре белән таныштылар. Яңа мультипликацион роликларны тәкъдим итү кичәсе бик җанлы узды. Мәскәү белән Татарстан арасындагы дуслык күпере көннән-көн киңәя бара. Безнең очрашуыбыз да инде иң яхшы гадәткә әйләнде. Ак бүре иректән горурлык хисе тагыды артта. Безнең татар телене сакланга бик кирәк. Берәр минутлык 30 мультфильм бу яңа проектның беренче этабы. Аны оештыручылар татар мультфильм берләшмәсе белгечләре, Мәскәүнең татар мөхтәрияте активистлары һәм иганәчеләр. Ак бүре белән яшь буын вәкилләре тиз дуслашыр дип өметләнәләр. Этот проект есть, он направлен на аудиторию дошкольного. То есть надо с детства прививать вот этими гаджетами, которые дети увлекаются, чтобы они учили, чтобы он легко в них ходил, и они пользовались им. Это будет большое благо для всех нас. Киләсе елда Ак бүрене уйлап табучылар яңа серияләр чыгарырга планлаштыра. Роликлар аша уен формасында татар телендә 200 сүз өйрәнергә мөмкин. Без әлеге проектны эшләр алдыннан без тикшердек чит илдә булган нинди мультфильмнар чит телендә ничек өйрәтәләр. Һәм шундый фикергә килдек, безнең төп тел анда рус телендә бара, һәм 1-2 сүз татар телендә. Димәк, бала караган вакытта 2 сүзне татар телендә ишетеп, уланы истә калдыра. Ак бүре баласының кызыклы маҗаралары әле башлана гына. Проектны тәкъдим итү кичәсенә килүче балалар аның алдагы язмышы турында үзләре дә сөйләп бирергә әзер. Рәсемнәр ясыйлар, конкурсларда катнашалар. Әлбәттә инде иң мөһиме Кыш бабайның тәбрикләве булырга тиеш. Әйбәт кенә сездә килеп чыга, шулаймы? Яңа балалар герое һәм аның кызыклы маҗараларыннан алган тәэсирләре белән сабыйлар да, олылар да бүлешә. Бик файдалы мультфильм дип әйтер идем. Мондый мультфильмнар күбрәк чыксыннар ия. Күп балалар татар телен монда мәктәпләрдә урысча өйрәнә. Татар телен өйдә генә сөйләшсәләр, ул барыбер җитеп җитми, шуңа күрә мондый мультфильмнар күбрәк булсын иде.
Илдарның кызы Камилә исә яңа дусты, бүре баласы Акбүре турында мәктәптә дә сөйләячәгенә, аннан барысын да аның белән таныштырырга сүз бирде. Эльвира Хөснетдинова, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Хөрмәтле тамашачылар, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Әбиемнәр президент гранты тоткан. У них улучшается настроение, они вот с радостью после первого занятия, они на каждое занятие приходят с радостью. Яңа елга махсус торт. Торт у нас готов. С наступающим Новым годом! Иң кызыклы бәйрәм атнасы ТНВ-да. Тамашачылар яңа ел төрендә, яңа ел көннәрендә ТНВ планета һәм ТНВ каналлары белән бергә булсыннар. Йолы турдан әбием проектында катнашучылар үз-үзеңне изоляцияләүдән файдагыны алды. Нәтиҗәдә аларның кереме 30%-ка үскән. Проектны оештыручылар икътисади өлешенә генә түгел, әбиләрнең осталыгын үстерүгә дә игътибар итәләр. Быел әбием проекты Россия президенты грантын тоткан. Акчаларны белемгә, өлкән яшьтәгеләргә мастер-класслар бирүгә юнәлткәннәр. Катнашучылар онлайн җыела, дистанцион белем алу аларның күбесе өчен тагын бер алга китеш. Татар әбиләренең ничек эшләүе турында алдагы видео язмабызда. Помним, что прокатываем до конца пальчиков. Карандашик прокатывается до конца пальчиков. Кул моторикасын үстерәләр, әвәлиләр, рәсем ясыйлар, истә калдыралар. Нейростудия дәресләрендә әбиләр шөгыльләнә, һәр вакыт хәрәкәттә алар. Я думала, Гульфия, апа, вы хотите катать утюгом и, значит, еще задачи решать, чтобы наверняка. Түбәтәй тегү белән шөгыльләнүче Ялутыр әбиләренең әбием проекты президент грантын отты 500 000 сум күләмендә. Мы получили грант от фонда президентских грантов на реализацию программы, которая связана с повышением качества жизни сибирско-татарских бабушек из города Илутровска. Живой ум нейростудиясенең компьютерга өйрәтү һәм лекцияләрдән торучы «Хочу все знать» курсы әбием проекты әгъзалары өчен махсус оештырылган. Әбиләрнең теләге көчле, барсын да беләселәре килә. Инде дәресләрнең үтү тәртибенә килсәк, в связи с эпидобстановкой нам пришлось перенести занятия онлайн, и пока вот мы только адаптировались под то, чтобы сделать нейростудию. Нейростудию мы проводим уже 4 недели, то есть сегодня было 8-е занятие. Все проходит здорово и хорошо, и мы с моей коллегой решаем, каким образом мы можем реализовать остальную часть проекта, то есть творческие мастер-классы и просветительские лекции. Укытучылары Рамиля Канбакова, психотерапевт, Төмән медицина академиясе укытучысы һәм әбием проектын гамәлгә куючы. Первое, что обращает на себя внимание, это то, что у них улучшается настроение. Они вот с радостью после первого занятия, они на каждое занятие приходят с радостью. Бүген студияда Ялутырдан 20 әби шөгыльләнә. Россиянең башка төбәкләреннән дә теләк белдерүчеләр бар. Мисал өчен Удмуртия, Мәскәү, Татарстан, Крым. Мы привлекаем сюда других бабушек, которые тоже узнают о нашем проекте, которым становится интересно, и которые, возможно, когда-то захотят присоединиться. Пандемия чорында әбием интернет кибетендә сатулар 30%-ка үскән. Бу әбиләр өчен өстәмә стимул гына, тагын да дәртләнеп эшлиләр. Сатудан кергән акчага тегү машинасын алып куйганнар. Әлфия Кабирова белән Рамиля Канбакова машина ярдәмендә әбиләр теккән эшләнмәләргә Сибир татар бизәкләрен төшерергә уйлыйлар. Машина вместе со столом и вместе с мотором нам обошлась около 40 тысяч. Бүген алар ярмалар өчен тегелгән капчыкларны бизәү белән мәшгуль. Бу әбиемнең яңа юнәлеше. Гомумән планнарга килгәндә, причем нам же нужен не просто помещение где-то на первом этаже жилого дома, нужен дом. Әлегә Ялутыр әбиләре онлайн аралашуны үзләштерү белән мәшгульләр. Алда бик күп дәресләр көтә аларны. Гүлия Садыкова, София Хайруллина, Татарлар, Төмән. Дәвам итәбез. Ул бала чактан ук пешекче булырга хыяллана. 7 яшендә үзенең беренче тортын пешерә. Сүз Казакстан Республикасының Нур-Султан шәһәрендә гомер итүче Вилория Даржанова турында. Бүген Вилория танылган профессиональ пешекче һәм кондитер. Һәм яңа елга ул махсус сезнең өчен, хөрмәтле тамашачыларыбыз, үзенең иң популяр рецепты белән бүлеште. Тәмле ризык һәр өстәлгә килешә һәм күп вакытта таләп итми икән. Тулырак киләсе видео язмада.
В праздник каждая хозяйка хочет порадовать своих гостей красивыми и вкусными угощениями. Сегодня мы приготовим торт с новогодним оформлением. Вилория Тахир кызы татлы ризыкларын башта дус туганнарына пешерсә, бүген исә аның шедеврларын татып карарга алдан чиратка язылырга кирәк. Аның тортлары сыйфатлы һәм тәмле, шуңа бер мизгел эчендә таралып бетә. Останың укучылары да бар, буш вакытта ул һәрбер теләүчегә мастер-класслар үткәрә. Я сегодня узнала один секрет, с которым поделилась Вилория на мастер-классе. Для получения сбалансированного вкуса крема для торта необходимо использовать два вида сыра – маскарпоне и творожный. Бүген дәрескә килүче Ольга Величко үзе дә өйдә якыннарын татлы ризыклар белән куандырырга ярата. Иң күбе прәннек пешерә икән. Я готовлю декор для украшения торта. Мы будем им украшать. У нас такие сегодня снежинки. Крем һәм бизәү әйберләрен әзерләгәндә тортның камыры турында да онытмыйк. Ул ризыкның нигезе һәм күбесе пешкән түгәрәкләрдән тора. Иң мөһиме алар янмасын, көймәсен, матур булып пешсен өчен гел карап кына торырга кирәк. Для идеальных коржей выставляем температуру 170 градусов с конвекцией, выпекаем 10 минут. Также готовность можно проверить деревянной палочкой. На выходе она должна быть абсолютно сухой. Все, коржи готовы. Получились отлично. Ачык дәресләрнең һичшиксез өстенлеге ул барлык пропорциялары тикшерелгән, камыры ясап каралган, дөрес язылган рецепттан гына тора. Такие мастер-классы очень полезны для всех хозяек. Я думаю, что на Новый год я обязательно попробую это приготовить для своих домашних. Чыннан да татлы ризыкны барлык дигән кеше өйдә кабатлый ала, үз кулларың белән пешергән торт икеләтә тәмле ул. Шуңа күрә сез дә, кадерле тамашачыларыбыз, тортны өйдә әзерләп карагыз һәм якыннарыгызны яңа елда яңа ризык белән куандырырсыз. Самое главное – это выбирать качественные натуральные продукты. Сливки, сливочное масло – от этого зависит вкус вашего торта. Все, торт у нас готов. С наступающим Новым годом! Яңа ел белән котлап Таңсылу Насырова, татарлар, Нурсултан шәһәре, Казакстан. Яңа ел бәйрәмнәре вакытында ТНВ тамашачылары өчен махсус тапшырулар тәкъдим ителәчәк. Ул 31 декабрьдә Яңа ел маҗаралары дип аталган бәйрәм чыгарылышы белән башланып китә. 10 көн дәвамында күңел ачу тапшырулары, татарча фильмнар һәм хәтта татарча мюзикл күрсәтеләчәк. Озын сүзнең кыскасы ял вакытында ТНВ тамашачыларны бәйрәм рухында тотачак. Тулырак Айзат Шаймерданов репортажында. Яңа ел кичендә легендар җырчы Салаваттан алып бүгенге эстрада йолдызларына кадәр күрергә мөмкин булачак. 31 декабрьдә ТНВ үз тамашачыларына бәйрәм тапшыруын әзерләде. Инде сәхнәгә менмәнгә нәкъ 9 ай. Инде бер бала туарлык вакыт узды. Бер җыелышы, бер күрешү үзе бер гомер. Яңа ел маҗаралары дип аталган тамаша кичке 9 булып 50 минутта башланып китә. 4 сагать ярым дәвам итәчәк бәйрәм тапшыруы тамашачыны көлдерә дә, уйландыра да, яраткан җырларын да тыңлата. Җавит Шакиров безнең зур ресторан директоры һәм инде аңа ТНВ хезмәткәрләре яңа ел тамашасын төшерергә дип мөрәҗәгать итәләр һәм Җавит Шакиров директор үзенең ярдәмчеләре Рамил Шәрәпов белән Рифат Зарипов җырчыны чакырып, Рифат Зарипов безнең шеф-повар, шеф-пешекче ролендә, инде Рамил Шәрәпов алып баручы, ул инде электрик ролендә. Менә шушы тамашаның язылу процессын уңышлы үткәрү өчен җаваплы кешеләр һәм менә шушы эш барышында төрле алар кызыклы хәлләргә, төрле маҗараларга тап булалар һәм муҗизалар да барлыкка килә һәм инде хыяллар да тормышка аша. Концепцию огонька и формат огонька долго искали, чтобы он действительно в первую очередь был и безопасный, и в то же время оставил вот это новогоднее настроение, ощущение праздника. Поэтому резервировали камеры, резервировали людей и как бы пытались работать в два плана, план А, план Б. Пандемия действительно очень сильно влияла на подготовку съемочного процесса, усложняя его.
и создавало некую какую-то нервозность. Түнгі 12 туларға 10 минутта башта Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов, аннары Россия Федерациясы президенты Владимир Путинның яңа ел котлаулары булачак. Ел дөресен әйткәндә авыррак булды инде. 31 декабрь елга нәтиҗәләр ясый торган ел. Бу көнне тамашачылар таяну ноктасының яңа ел чыгарылышын карый алачак. Җавит абый, сез нәрсәләр көтәсез яңа елдан? Яңа елдан менә сабый бала шикелле минем көткән әйберем беренче чиратта илебезгә тынычлык, тәнебезгә сәламәтлек, бәрәкәт һәм илләребезнең тыныч булуы. Татарлар тапшыруы тамашачыларга 1 сәгатьлек программа әзерләй. Монда татар дөньясы өчен узып баручы елның ничек истә калачагы, милли казанышлары турында сөйләшәчәкләр. Студияда кунакта экспертлар татар кыш бабае елга нәтиҗә ясаячак һәм милләтпәрвәр җырлар яңгыраячак. Әлбәттә, без тамашачыларыбызга яңа ел чыгарылышы әзерләдек. Ул 31 көнне булачак. Билгеле вакыттан күбрәк, безгә хәтта 48 минут вакыт бирделәр. Һәм ул бик кызыклы булачак. 4 гыйнвардан башлап безнең махсус чыгарылышлар башлана. Менә шул вакытта инде төрле төбәкләр, мәсәлән, Белоруссия, Адыгея, Түбән Новгород, шуннан соң Тверь һәм Калининград. Менә шул өлкәләрдә булган сәяхәтләрдән махсус чыгарылышлар әзерләнәчәк. ТНВ каналы 10 гыйнварга кадәр яңа тапшырулар һәм фильмнар күрсәтәчәк. Режиссер Нурания Җамалиның яңа нәфис фильмы «Дөнья күрде». Үксезләр драмасы. Мин аларны күрә алмыйм. Кайтар мине дә, Актушны да, әбиләремне. Читтә булды шыңшыма әтем белән бергә. Фильмда 7 яшьлек баланың ничек ятим калуы күрсәтелә. Башта әнисе үлә, аннан үги әнисе кыерсытуына дучар була. Ахыр чиктә әтисе дә инсульттан китеп бара. Ятим бала өт оясында кала. Бала бит бу. Ey Allah'ım, bala bit bu. Нәрсә булды? Кызым. Ey, каралы, нәрсә күрсәтәсең килгән икән бит синең, ә? Үксезләр фильмы ТНВ планетада 2 гыйнварда 3 яртыда башланачак. Соңрак 17 гыйнварда 13 сәгатьтә ТНВ Татарстан каналында да күрсәтеләчәк. Моннан тыш 5-сеннән 8 гыйнварга кадәр ТНВ Татарстан каналында сәгать 3-тә татарча нәфис фильмнар күрсәтеләчәк. Бибинур, Хәлимә, Айсылу, Күк капусы ачылганда фильмнарын карарга мөмкин булачак. ТНВ үз тамашачылары өчен театр, концерт тамашаларын да бүләк итәчәк. 3 гыйнварда кичке 7-дә Болгар радиосы милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасын кабатлап күрсәтәчәкләр. Тамашачылар күңелсезләнерләр дип уйламыйм. Яңа ел төрендә, яңа ел көннәрендә ТНВ Планета һәм ТНВ каналлары белән бергә булсыннар. Айза Шаймарданов, Татарлар, Казан. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүгенгә менә шулар. Яңа елга инде санаулы гына көннәр калып бара. Һәм инде Татарлар программасы да сезнең өчен, хөрмәтле милләттәшләребез, махсус чыгарылыш әзерләде. 31 көнне, ягъни иртәгә, сезне Татарлар тапшыруында көтеп калабыз. Сау булыгыз.